Bizde Manalı barışçısı bulup bulacak. Şulay andan kola Татарстанның халық артисты, Камал театры актеры Искендер Хайруллин белән атказанган артистыбыз Гөлнар Сафарова алып барачаклар. Катнашучылар исемлегенә килгәндә сез инде аларны беләсез, афишадан күреп, аннан индрига ясамыйбыз. Ә инде җырларга килгәндә ул 20 ел дәвер эчендә җырланган иң яхшы, иң популяр җырлар булачак. Siz indi аларның ниндиләрен икәнен, нинди булачакларын үзегездә күз алдына китерә аласыздыр. Гомумән әйткәндә, татар җыры Казан программасы, ул безнең татар җыры Мәскәү, Уфа программаларыннан аерылып торачак. Без татар җыр тарихы. Шунда да biz үзебезнең эшләрне яңартасыбыз килә, алга барасыбыз килә. 2-нче елда, 20-нче елда зур планнарыбыз бар. Безнең фестивальне башка шәһәрләрдә күрсәтү турында. Бүген көндә инде бара, чынлыкта Мәскәүдә, Казанда, Уфада, безнең бу йортыбыз башка шәһәрләрдә күрсәтелә. Инде чит илләргә чыгу турында уйлаганда, безнең татар халкы инде чынында Төркия халыклары арасында иң беренче буларыбыз бар. Уяклар турында уйларга, чөнки бөтенесе туры килә. Җырлар туры килә, сүзләрдә туры килә, андыйларыбыз бар. Алла бирсә, мөмкин булса ул эшләрне алда планлар. Рәхмәт. Башкачы өчен, үзебезнең татар культурасы өчен. Ни өчен 20 чынында да без бу ел инде зурлап үткәрәбез фестивальне. Шуңа күрә 20 елны күрсәтү ул начар түгелдер. Бу күрсәтә безнең чынлыкта эшләгән эшләребезне бергә булабыз. Бу 20 ел эчендә biz әйтә алабыз, татар эстрадасы үзгәрде. Мин хәтерлим 90-нчы елларда ничек башланган иде. Күпме артистлар бар иде, күпме коллективлар бар иде. Бүген чын-чынлап әйтеп була, менә без башлаган эш, бу елларда барган эшләр, инде саннар көчле ничек була? Сыйфатка көчле. Бүген бик күп группалар, бик күп коллективлар. Шунда әйткәндә инде бүген безнең татар җыры, татар эстрада өлкәсендә бу иң күп безнең тамашачы карый торган өлкәләрнең берсе эстрада иң күп, иң масса күләмдә. Шуңа күрә бүген булган коллективлар, алар үз тормышларын үзләре күрәләр. Алар өчен бу эш хезмәте, алар ел буе эшләр, алар янында зур коллективлар, бу инде әйтергә була, өлкәдә яңа отрасль эшли. Аңа карарга кирәк әйбәт караш белән. Мин уйлыйм, шулай масштаб отрасль эшләгәндә, бу обязательно тагын алга да барып, яңалыкларга кертер. Булачак. Безнең быелгы гала-концертны фестивальне дә менә әйтеп киткәнчә яңалыктан башлыйбыз килә, яңаша, яңа форматта алып Ничек Уфа аренада Казанда пирамида. Уфада димәк, бер катлам кешеләрнең кимет бирелгән, анда катлам кешеләр алмый. Мин сезнең сорауны аңлыйм. Без бик күп уйладык, ел башында безнең үз бар иде. Тәкъдимнәр барырга. Барыбер безнең концертны, бу гала-концерт, biz анда һәр кешегә үзебезнең призыбызны бирәбез. Ул шундыйрак масштабта үтә торган. Сезнең сорауга килеп кайтканда, без Татнефтьтәрендә да зур концертлар планда тотабыз. Аларны күрерсез, аларны чакырырбыз. Хәерле көн, Шәһри Казан Лилиялова. Минем бераз финансовый сораулар. Беренчедән фестивальне оештыру күпмегә төште. Аннан соң җырчыларга катнашу бушлаймы? Хәзер шундый өлкәдә спорлар башланды соңгы арада. Тагын бер сорау, Барс медиа белән хезмәттәшлек итми торган җырчылар сезнең фестивальдә катнаша аламы? Катнаша алсалар нинди шартларда? Һәм менә Талия әйтте, популяр җырлар яңгыраячак дип. Аны нинди принцип буенча эшләргә булдыгыз? Мәсәлән, минем өчен популяр җыр бер төрле, менә Рөстәм өчен икенче төрле булырга мөмкин. Һәм тагын соңгы сорау, билет бәяләре күпмедән?
Мен сізге аз гына айтасым келген нәрсе ол татар жыры. Татар жыры шынында да ел давамында болған әзірек Йомғаклау фестивалі. Шуңа күрә шынлап та татар жыры фестиваліне ең популяр жырлар, автор, нәрсе башкаручылары керә. И шынлап та бұл жыр фестиваль. Әйтер идем инде bütün жырчылар да безнең белән шушы үзебез үткәрә торган фестивальләрдә безнең белән бергә хезмәт итә. Безнең әйткәнебез юк, барсы бөтен катнашсы, башка жырчы. Без шунакта без güzel безнең белән башладык. Ләкин güzel үзе бик зур артист, үзе зур коллектив, үзе зур шәхес, безнең белән бергә эшләгән артистлар бу көндә шушы дәрәҗәдә. Алар бик күпләр. Без аның белән горурланабыз. Кемнәргә татар жырына? Татар жырларына шунда да иң матур жырлар, алар тамашасын тапкан. Популярлык санала инде күбрәк кешеләрне карый, тыңлый, шуның белән без билгелибез популярлыкны. Бюджетка караганда быел без үткәрә торган фестиваль ул беркайчан да безнең коммерция проекты түгел. Без аны үткәрәсебез килә. Біз рәхмәтлебез безнең белән бергә ярдәм иткән компанияларга, спонсорларга. Алар белән бергә без бик рәхмәтлебез килгән тамашачыларга. Алар үзләренең акчалары белән эшләттеләр безнең бу фестивалебезгә. Мөмкинлек бирәләр. Бу фестивальне башка җирдә күрсәтергә мөмкинлек бирәләр. Шуңа күрә шушы принципларга безнең Коммерциялы проект түгел дигән. Әле дәүләтнең проекты. Татар жыры сезнең шәхси проектыңыз. Безнең шәхси проект. Әйтәсем килә, без акча эшләү өчен түгел дип әйтәсем килә, бу фестивальне үткәрәбез. Андый беренче урынга куймыйбыз. Ана татар жыры сезнең кулланып башка фестиваль үткәрә аламы? Татар жыры сездә патентланганмы? Бүгенге көндә күп фестивальләр татар жыры исемен кулланалар. Татар жыры кулланучы юк иде дә. Кулланалар. Үзгәреш елда үзләренең татар жыры фестивале үзгәреш җиде дип атыйлар. Без аңа каршы түгел. Милли фестивальдә әйтәбез татар жыры дип. Монда бернинди дә каршы түгел. Ягъни сез татар жырын патентламадыгыз. Мин татар жырын алып, татар жыры дип башка фестиваль оештыра алам. Мөмкинлек булса, без рәхмәт кенә эшли алсак аны фестиваль. Сездән рөхсәт сорарга кирәк буламы татар жырын куллану өчен? Сезгә ярдәм итәргә. Bilet üyelerine gitkenler, bilet üyeleri oynamanlar, bizga qadar ozg'an yildaga shahar bilet üyesi ko'tarilmadi. Shunday qoldi. Shirinlar shoxtay yuqori bo'lsa da. Men sizga aytarim endi nechta bilet baylari shunday. Shunda mana shu zo'r festival o'tira turgan bizning shahar ichida zo'rroq zallarimiz bor. O'ylab zalar bo'ladi. Много сұрау. Зелена Баракшин, Татар информнан білгенімше фестиваль халықара статусын берді. Шулай ме? Һәм нишләп ул халықара статусын берді, әгәрдә чит илдән катнашучылар булмагач. Ул булачакмы, мәсәлән, безнең милләттәшләребез тора чит илләрдә, аларны чакыртып була. Менә шундый сорау бар иде. Булачакмы, бәлки, чит ил катнашучылар? Birinci yıllar içinde bizden çıktığında katlaşmışlar buldu. Hazırda biz alanı tabiiz. Birincisi değişim bu bizim festival halkara sınıfta bu bütün dünyada yaşayan Tatar halkımız. Bizim festivalden radyo, turdan doğru efir alıp para, bizim televizyon alıp para. Şununda da biz bir şartız. Bütün dünyadan geliyor bizim festivalde. Bizim Kayseri'den tübekten gelmegen. Bizim bizning tomoshabinimiz var. Yıldan yıl kelyaptilar. Şuna göre şundan da biz xalqaro festival. Benim tag'in bir so'rovim bor. Necha soat borashaq konsert? Men o'ylayman bu azrak sirli. Сколько по времени будет длиться концерт? Планируется? У нас пирамида, да? Этот концерт большой. Я вот в таких больших полосах, конечно, но, знаете, есть какие-то определенные профессиональные вещи для того, чтобы это сделать достаточно плотнее, динамичнее.
Быелны да миллионлаган тамашачы безнең прямой эфир, ягъни туры эфирне трансляцияны карый алачак. Татмос ТВ каналында барыгызны да көтеп калабыз. Башланачак ул сәгать кичке 6-да. Трансляция булачак. Башка елларда татар җырына җырлап бетерү өчен төрле интригалар уйлап табыла инде, әйтимез, ул инде килеп чыга инде. Анда Салават абый мәсәлән Эльвин Грейны өйрәтәм әле мин сәнче җырларга дип әйтә торган яки анда Эльвин Грей башкача. Инде быел шундый тыныч, күңелсез кебек. Сезгә дә шулай булды. Мин Эльвиннан сорыйсым килә. Шушы конфликт һәм төрле интригаларда катнашкан артистларыбыздан. Быел без тынычлыкны яшәйбез. 20 елга шулай тыныч калдым. 21 булса тыныч булмас иде нигә? Быел спокойно булачак. Ну, ул бит уйланып табылмаган бит. Ягъни нәрсә дип әйтәм. Быел елмаеп кына, шым гына сәхнәгә чыгып җырларбыз. Өчегез бергә? Салават, гүзәл раз verilгәнгә. Ачык булыр. Сценарийда андый проект, андый номер юк. Махсусланып чыган әйберләр түгел, тынычлап рәвештә килеп чыккан шоклар булды. Инде онытылгандыр инде бу. Чыннан да татар җыры фестивале дәрәҗәле фестиваль, анда шау-шу куптарып китә торган әйбер түгел. Чыннан да бөтен Рәсәйдән, бөтен илдән килгән тамашачылар алар матурлыкны, татар җырын ишетеп кайтып китәргә тиешләр, шуңа күрә. Әлбәттә, калганда һәрбер артист үз урынында һәм үзенең иң популяр җырын башкарса алар, шуннан да зур бүләк булмасалар өчен. Ягъни әйбәт сатылды билетлар һәм сатылып бетте инде. Инде интриганы кыздырасы яки яны күрсәтәсе яки яны тагында табага майсысы булмады. Видеороликлар күренмәде, һәм Дөнапада күренмәде, һәм дөнья шуларда күренмәде. Әйтүебезчә, татар җырының үз тамашачысы бар. Һәм шуңа күрә билетлар инде сентябрь башыннан алына, бронга алына. Хәзерге көндә 10 билет әле калган. Шуңа күрә кемнәр тели әле алырга мөмкинлек бар. Менә шуннан да ни өчен аны сез пирамида гына әйтәсез? Менә гүзәл образы, мин сукларым гүзәл образы үзе мәсәлән Татнефть аренада оештыра. Ә сез шундый татар җырында оештырасыз пирамида гына. Мин аны сукланам әлбәттә. Сез ничә? Рәхмәт, Рөстәм. Эльвин Грейда шулай оештыра. Biz şunlapta alırga sokulabız. Elvin Grey'de güzel orazı olan nişanalar şöyle zor zallarda bizimle gözlerinin programını yaparlar. Bizim tamaşasını, bizim halkını jıyıp şartlandıralar. Bizim alda oylarımız var. Zorlukla şartlanacaklar. Bu yıl jubiley konsertini biz kərəgə olduk. Tataristan prezidenti kiləşək? Kitəbiz Tataristan prezidentində, birinci prezidentimizlə kitəbiz ən başqa Tataristan'da olan жетекçilerle kitəbiz. Bizimizə qalır. Güzel orası falanı, mikrofon verirsen. Hemen sana cevap vereyim. Barış Medyanın bugünkü sakınla, ben sizin sorağınıza ben cevap veresim gelir çünkü 51 yıl aşağıda oranda bu nərsələrin büyük bilək. Güzel orası falanın bugünkü günü halk jıyıp, Kreml saraylarında işlevleri, bu rezultat Barış Medya kampanyanın hizmetçimisi. Mene onlar ne için ne yapmak şulay bu orası sıraldık bölüm. Çünkü mene bunda işleyen Barış Medya'dan çıkan, bugünkü günü Barış Medya'da işleyen bütün artistlerin halkka görünüp kasıp koyup verirleri. Bu Barış Medya kampanyasının icatçımısı. Onlar şu kadar zor güç koydular. Men işlev davrundagina ko'pmi yoshlarni ular xalqqa chiqardi. Bu big zo'r ish. Xalq oldinda artistni artist etib, to'layib professional darajaga ko'taruv, u jigin narsa tugul.
Шуңа күрә Камил Мәмлетович сезнең компания бүгенге көнне татар халкына, милләтебезгә чын мәгънәсендә хезмәт итә. Ул коммерческий, ул бүгенге көнне некоммерческийлар бараймы? Әбей коммерческий күбрәк эш алып бара. Бюджетныйга караганда. Безнең республика, безнең халкыбызга бу компания ныгытып кирәк дигән сүз. Менә шуны әйтәсем килә. Күпме яшьләрне үстерделәр. Илебездә генә түгел, ерак безнең агенты зарубежный дип әйтәбез чит илләрдә. Әле ул Үзбәкстан, Казакстан, әле ул чит ил дип аталмый. Әле ул менә шушы тарихи борылышлар аркасында гына чит илгә әйләнде. Анда безнең гомер буе артистлар эшләде. Бүген безнең шушы дип әйтгәндә хәзер безнең дип сөйләшә башладым барс компания. Бүгенге көнне Үзбәкстанга яисә Төркмәнстанга, Таҗикстанга чыга икән, биш куллап алачаклар менә шушы барс компанияда эшләгән артистларны. Чөнки алар бик популяр. Менә шушы теге матди яктан үзгәрешләр булу сәбәпле генә безнең гастрольләр тукталды. Дип әйтәм, тукталды бер вакыт, хәзер инде яңадан башланып килә. Барс медиа компаниясе күтәргән артистлар бүгенге көнне безнең якын чит илгә бара икән, әйтик, Казакстан, Таҗикстан, анда Төркмәнстан, биш куллап каршы алачаклар. Менә правительство дәрәҗәсендә. Чөнки аларны чын мәгънәсендә күрәселәр килә. Әле бу башланып, бу компанияның эше теге граница белән чикләгән дип уйлый күрмәгез. Менә бик зур, мин үземә рәхмәт әйтәм. Мин 51нче ел эшлим, быел 70-не тутырдым. Хәзер 70нче елның 2нче елның 70-ның 1нче елын яши башладым. Шуңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә бу компанияга. Сусаган идем югары профессионал дәрәҗәдә эшләргә. Бөтен эш югары профессионал дәрәҗәдә куелган. Эшләгән кешегә монда иҗади яктан үзәр өчен bütün mümkünlükler tudurulgan. Коммерческий итеп карарга кирәкми. Туган йорт итеп карарга кирәк бу Барс медиа компаниясе. Әйт гүзәл. Туганнарда шушы Барс компания булмаса син бүгенге көнне Кремль сараенда җырлый алыр идем икән. Юк, үз көчем белән генә. Үз көчем белән генә түгел, бу инде команда эше. Чынында 7 ел без инде контрактта булдык. Барс медиа компаниясе белән миңа зур тәҗрибә булды. Беренче адымнарымны эшләдек, ныклап эшләдек, яхшы. Һәм инде алар белән без бүгенге көнгә кадәр хезмәттәшлек итәбез, ләкин үз тырышлыгым, үз көчем булмаса, әлбәттә аны бүгенге көнгә кадәр җырлап булмас иде. Шуңа күрә без инде бергәлектә эш алып барабыз. Ләкин безнең команда, үзебезнең театрыбыз шулай ук зур эш башкара. Яңа җырлар җырлау өстендә, чыгару өстендә, киемнәр өстендә. Һәм инде Барс медиа компаниясе һәрвакыт ассызыклауда ел сайын татар җырында без катнашабыз. Ел дәвамында инде телекомпания белән хезмәттәшлек итәбез. Һәм безнең җырларны әлбәттә халык күрә, аларның каналлары аша. Шуңа күрә әлбәттә бу инде бердәм зур эш дип атала инде ишеннән. Бик зур ярдәм артистлар өчен. Барс медиа компаниясының ТНТ каналы, Татар радиосы каналы. Мен дөрес сөйләймме? Эльвингрей радио язып. Менә бәгәй. Илгә чыкты безнең артистларыбыз. Элек андый ук дәрәҗәдә безнең артистларыбыз эшләми иде. Мин бит инде әйтергә кирәк, Петр Первый заманнан калган артист шикелле. Ничә еллар хәзер эстрадада кайнагач, мин аның һәрбер нечкәлекләрен беләм. Рекламасыз, менә шушындай компаниясыз яшьләргә үсү мөмкин түгел. Төрле яктан төрле яшьләрне җыеп, халыкка таныту бик зур эш алып бара Барс медиа компаниясе. Мин шәхси үзем бик рәхмәтлемен. Чөнки олыгайган көнемдә мин өйдә оек баш бәйләп, башка яулык бәйләп, кичләрен юк-барсы сөйләп утырмый бүгенге көнне мин шушы компанияның ярдәме белән олыгайган көнемдә бөтен шәһәрләрдә йөрим. Бу компанияның артистларын бик каты яраталар. Һәм алар барысы да бик матурлар. Төрле разноплановыйлар.
Türlü konuda. Rahmet sizge. Bu kampanya bir klası işleriniz yapın. Kendine falan bunu zor sözler işte bir zor vakit. Biz şunlar da birge bulganda güçlü, birge işli olganda bizning devizimiz şulay. Bir-birimizge yardım etip, bizning mümkünçükler var. Bizning yaratgan, tanılgan artistlarımızın özlerinin mümkünçükleri var. Şuna Юбилей уңайынан бәлки иң яраткан сезне тамашачыга да берәр нәрсә тапшырырсыз микән? Сорау. Bu sırauga indi bizning hürmetli rejissörümüz da kendine bana cevap verdi. Bizning tamaşaçıga en zor bölegi biz yasagan festival. Bu big motor tamaşaçı kabul ederlik bulsa, bizlerde de bu en zor bölegi buldu bizde. O'zining konserti qo'yarlar deyish. Bizning artistlar azarkina birarsi populyarlashsa, yuqori bilalar. Bilasizmi? Ol belgileydi bit. 21-chi Shirsada bo'lasi. Bir kun akno yasasın o'zining marshrutinda. Ol ana o'zi ishlaydi. Shulay bit. O'zi ishlaydi. Ne ana zavishni belga kerak. Mana shunday narsa bor. Bigrab zo'r bo'lib ketalar deyman Fanvali Ahmedovga. Va bizning artistlar azrak populyarlashsa deyman. Ne bosh boshaq ustiga qarab turayin deydi. Anada bizmi? To'sa olmasdi qarab turadi. Şuna göre Şegrakallar bugün Bars Media kompaniyasında. Bu birinci sıra, ikincisinde endi festivaller hazır bir kuvaydı. Kaybiravlar başkaşarak formatta, kaybiravlar bir uçaş da tatar jırına. Mesela Bulgar premiyesi bir uçaş deyip tabamin. Hem urunu da piramida, hatta matbuat konferensiyası da bir atnalik şu zalda buldu. Bulgar premiyesinin. Gündaşlık sizesiz mi? Bars Media kompaniyasının gündeşliği varsa da evet. Bizde şunun da kampaniyada özgürlükleri yok. Bizning tüp general direktorunun alıştığı bir neçe aylık bizning big Bizning olg'a taба planlarımız big zo'r. Yangiliklar, o'zgarishlar bo'lajak kompaniyada da, konsertlar uyushtiruvda da. Shuni aytib ketgisi keladi. Endi milliy premiyaga kelganda biz mana shu milliy proyektlar, Tatar jiri, o'zgarish yili, Bulgar radiosi premiyasi, milliy premiya. Biz bir maqsadga ishlaymiz. Tatar xalqina ishlaymiz. Bizning maqsadlar, burishlar bir. Şuna göre biz haligi premiyani boshqa premiyalar bilan birga o'zimizga kundosh etib qo'ymaymiz. Kirisincha biz fikrdoshlar kibik Tatar xalqina xizmat etgach biz Tatar jirini ko'taramiz. Shuna ko'ra mana shunday sizga shunday javob. Gitti tugul u. Yok gitmedi. Men aytasim kelar. Bizning zo'r kollektivimiz bor. Mana biz uning turida o'yladik. Tatar jiri festivali o'tib uchun siz necha o'ylaysiz? Necha kishi qatnashadi? Keluvda. Mana biz o'ylab o'tirdik, mingga yaqin kishi. O'ylaysizmi? Mana shunga ko'ra biz aytamiz. Bizning bugungi kunda o'tkaziladigan zalimizda mingdan ozgina ko'proq tomoshachi keladi. Mingga yaqin kishi qatnashadi. Mana bitimsiz so'raladi. Mana shunday zo'r darajada zo'r ko'lamda bu bizning ishimiz. Shunga ko'ra bunday festivallarni boshqalarda o'tkaza olsa biz shodqina yordam etarga hozir, birga bo'lirga hozir. Chunki qachondir bu savolga Mintimir Sharipovich aytgan edi, javob bergan edi. Chunki biz festivalni boshlagach qanday savollar bo'ldi. Ne uchun xalq jurlarini nazarlamaysiz? Ne uchun Ilhom Abekov nazarlar bo'lgan?